اقرأ باسم ربك الذي خلق. Бүгінгі күндә тағы да biz зур игътибар бирергә тиешбез үзебезнең максатларыбызга, хакыйкый максатларга. Чөнки шайтан төрле юллар белән безне адаштырырга тели. Шуңа күрә Аллаһ турында уйламагыз, дин турында уйламагыз, әнә монда проблема, тегендә проблема, моны турында, теген турында уйлагыз дип безнең вакытыбызны алмакчы була. Ләкин без мусламаннар буларак унутмаска тиешбез. Безнең асыл максатлар Аллаһны тану, белем алу, белемне кертү һәм динебезгә әлбәттә дәгъват кылу. Хатыннар, балалар, гаиләләр, туганнар. Менә бу безнең асыл максатлар. Әнә әсә өчен дигәндә Аллаһ Субханаһу ва Тааля Куръан-ы Кәримдә әйтә: "Кад афлахал муъминун" ди. Һич шиксез ди. Хак муъминнар газаптан кутылып мәңгелек сәгадәткә ирешәчәк. Менә кардәшләрем ни өчен? Кад афлахал инде җитте. Бу дөньядан китү белән муъминнар инде оттылар. Бу дөньяда булганда да муъминнар оттылар. Үзен итаат итү белән. Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тааля безгә әйтә: "Аллазина хум фи салатихим хашиун". Безнең сыйфатлар турында әйтә. Аллаһ Тааля безгә искә төшерә. Ни өчен без шундый зур дәрәҗәдә? Алар намазларын хушу белән, ихлас, чын күңелдән бирелеп укыйлар. Кирәкмәгән хәрәкәтләр эшләмиләр. Намазга басасың икән, бу соңгы намаз бәлки дип укырга кирәк аны. Бәлки бу намаздан соң бүтән намаз укый алмам, бәлки вафат булырмын дип. Менә шундый рәвештә. Чөнки шул очракта да менә иң мөһим вакытта шайтан төрле фикерләр кертә башлый. Хәтта акыллы фикерләр керә башлый намаз вакытында. Намаздан соң нәрсә эшлим дип намаз вакытында уйлый башлыйбыз. Бу ачыктан ачык. Шайтанның сугышы безгә карата. Әҗир савабын алмакчы була. Айша радиллаһу анха Пәйгамбер Мухаммад саллаллаһу алейһи ва саллям турында сөйләгәндә әйтте, ул безнең белән сөйләшә иде. Һәм кайбер мәсьәләләрне аңлата иде. Без дә аңа дип ни булса да сөйли идек. Хәтта азан вакытыга хәтлек. Азан әйтсәләр ди, намаз вакыты керсә, ул билгеле бер халәткә кирип, безне күрми дә башлый иде һәм шулай ук без дә күрми ишетми башлый иде, намазга китәдер. Чөнки бу асыл кардәшләрем. Эшеңме синең, бизнесың нәрсә булсын, намаз вакыты килде, всё, намаздан соң эшлә. А намаз вакытында ул синең вакытың түгел. Әлбәттә Аллаһ Субханаһу ва Тааля 24 сәгать бирде. Шул 24 сәгать арасында 25 минут фарыз намаз Аллаһныкы. Һәм шул вакытта әгәр дә берәр нәрсә эшләсәң, син ул вакытны урлаган буласың, җинаят кылган буласың. Шуңа күрә намаз вакыты кирде икән, укып ал, аннары эшеңне дәвам итерсең. Али радиллаһу анһу намаз укыган вакытта йөзләре үзгәрәдер. Ак, сары һәм сырылары. Ни өчен шундый халәткә керәсен дигәч, чөнки мин ди, бу вакытта кешеләргә йөкләнгән күкләр һәм җирләр башкара алмаган кебек әманәтне башкара башлыйм дип. Чөнки намаз кардәшем шулай ук әманәт, зур әманәтләрдән. Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тааля дәвам итә аятларын: "Валлазина хум анил лагви му'ридун". Алар буш сүзләрдән, файдасыз эшләрдән баш тарталар. Кайбер чакларда кардәшем яшәшеп утырасың һәм шайтан кытыклап ала да син бер кешене сөйли башлыйсың. Ә синне басып торган кеше кардәшең. Анарга игътибар бирмичә сүзеңне башкага барып җибәрә. Һәм шул вакытта күңелгә килә, карале, мин үзем проблеманы сөйләмәкче идем, а бу кеше башка юлга барып җибәрде. Ул кешегә без рәхмәтле булырга тиешбез. Ни өчен? Чөнки ул сине гыйбаттан сатып, башка юлга җибәрде. Проблема башка. Эш буенча, ни буенча кеше турында сөйләмә дип ул сиңа әйтте аның белән. Киресенчә ул сиңа зур мәхәббәт күрсәтте. Аллаһ ризалыгы өчен. Һәм Пәйгамбер Мухаммад саллаллаһу алейһи ва саллям хадисендә әйтә, көн сайын ди, адам баласы уянган очракта bütün ağzalar tilgə müracaat итәләр. Bütün ağzalar tilgə müracaat итәләр. Безгә карата дисен Аллаһдан курк. Чөнки без син шикелле булырбыз. Әгәр дә син туры юлдан
бара торган булсаң, без дә туры булырбыз. Әгәр дә син адашсаң, без дә адашырбыз. Һәм хакыйкый рәвештә шулай була да, кардәшләрем. SMS биреп җибәрәсең тегендә бер хатын кызга. SMS җибәрдең, сүз әйттең бит инде. Сүздән соң уже фигыльләр бара. Әйдә очрашабыз ди шулай. Сүздән башлана. Шуңа күрә әгәр сүзләребез туры булса, әгәр дә без кисәтсәк харам юлларын, әгәр дә без кисәтсәк, шайтан адаша торган юлларны сүзләрдә, инде фигыльләргә дә, кардәшләрем, калмас иншалла. Һәм Аллаһ субханаһу ва тааля дәвам итә: "Валлазина хум ли закатихим фаилун", ва малларына закат түлиләр. Абит Аллаһ тәала биргән мал убытынса Аллаһыныкы. Ә менә закат тагы да аерым кешенеке түгел. Шуңа әгәр дә закат түләргә без дәрәҗәбез җитә икән, без шуны белергә тиешбез. Закатка чыгарга тиеш булган мал, ул инде совсем синеке түгел. Ул ятимнәрнеке, мискиннәрнеке, аларның хакы, ул синеке даими рәвештә түгел. Һәм моны бирмәсән, син моны Аллаһыдан урлаган шикелле булдың. Шуңа икенче ягы, әгәр дә түләдең, әҗр саваплы булдың. Бер, икенче синең малың кимеми. Аллаһ Тәала барбыр сиңа кайтара. Артыгы белән иншааллаһ. وَالَّذِينَ هُمْ لِفُرُوجِهِمْ حَافِظُونَ Ve алар гаврат агъзаларын күрсәтмиләр һәм зинадан сакланалар. Ни өчен безгә әйткән ла тaqrabu зина, зинага якынаймады? Ни өчен? Чөнки әгәр дә иман китергән кеше зинага якыная икән, зина кыла. 99% кыла. Чөнки араларына шайтан килә инде. Бик авыр. Шакырлата безгә әйтә: "Ва ла тaqrabu зина", зинага якында килмәгез сез. Якында килмәгез. Шуңа күрә Пәйгамбер Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям әйтә: "Ей яшьләр ди, өйләнер өчен мөмкинчекләре булган кеше өйләнсен ди. Чөнки өйләнү күзләрне гынахтан саклый, ә җинес агъзаларны зинадан саклый. Ә кемнең өйләнү өчен мөмкинлеге булмаса, ул кеше ураза тотсын. Чөнки ураза җинси дәртне сүрелдерә." Аллаһ субханаһу ва тааля дәвам итә: "Валлазина хум ли аманатихим ва аһдихим раун." Алар тапшырылган әманәтләргә ва биргән вәгъдәләренә хыянат итмиләр. Сине беркем көчләми вәгъдә бирергә. Сине беркем көчләми әманәтне алып калырга. Ләкин әгәр дә син әманәтне алып калдың икән, әгәр дә син вәгъдә бирдең икән, все, бу вакыттан син теге кешегә тиеш. Ләкин әлбәттә әҗр савабы булачак. Син бер нәрсә эшләмәсән, әҗр савап булмый. Ләкин син вәгъдә бирдең, әманәтне алып калдың, шул вакыттан сиңа әҗр савабы бара. Бер яктан, икенче яктан үтәү мәсьәләсе ул син өстендә инде. Әманәтне кайтару, биргән вәгъдәне үтәү ул син өстендә. Шуңа күрә без дә шулай. Кеше бәлки әйтер: "Мин ислам динен кабул итмим, чөнки анда намаз укырга кирәк." Әлбәттә ул син ихтиярыңда. Кабул итәсе килмәсә син ихтиярыңда. Ләкин кабул иттең икән, намаз син өстеңдә. Ләкин намаз уку белән син бит тиеш кенә булмыйсың. Син тиеш бер яктан, икенче яктан әҗр саваплы буласың. Кыямәт көндә дә, бу дөньяда да бәхетле буласың. Монда да шулай. Вәгъдә бирдең икән, үтәргә кирәк. Әҗр савап булачак. Үтәмәсән, гынах икенче ачылар. وَالَّذِينَ هُمْ عَلَى صَلَوَاتِهِمْ يُحَافِظُونَ Алар намазларын саклыйлар. Карас, намаздан башладык, намаз белән тәмамладык. Бу намазын зур урын алып биреп тора, күрсәтеп тора безгә, кардәшләрем. Зур дәрәҗә намазын. Ләкин намазларыбыз ихлас күңелдән булырга тиеш. Намазларыбызны бер укыгач, эшкә киткәч, намазга сагынып кайта торган булырга тиешбез. Менә шундый дәрәҗәгә безнең күңелләребезне без җиткезергә тиешбез. Гамәлләр белән, ихлас күңел белән, өстәмә намазлар белән. Намаздан киттең эшкә, эштә йөрисең дә үзең намазны сагынасың, качан булыр микән бу намаз? Әгәр дә шулай булса, кардәшләрем, бу синең намазың кабул булуына ишара. Синең намазың кабул булуына ишара. Аллаһ бирсә кабул булды димәк, чөнки әгәр дә изгелектән соң изгелек килә икән, Аллаһ бирсә теге изгелек кабул булды. Әгәр дә намаз укыгач аракы часы килә икән, аракка барасың, бу инде шикле, намаз кабул булды микән, яисә юк микән? Һәм Аллаһ субханаһу дәвам итә, бу мөэминнәр сүрәсе, бу кешеләр ди, менә бу кешеләр
Хакыйкый җәннәт варисларыдыр. Алар Фирдәүс җәннәтенә варис булырлар һәм алар анда мәңге калырлар. Бу аятта Аллаһ Тәгалә әйтә, кардәшләрем, бу дөньяда гына кулларым тырышыгыз, теге дөньяны миңа калдырыгыз. Анда рәхәттә булачаксыз. Анда намаз укырга кирәк булмас. Анда теләгәнне сөйләрсең, анда нәрсә телисең, шуны эшлисең, анда зина булмый, анда гөнаһлар юк. Анда нәрсә телисең, шуны эшлисең. Шуңа күрә менә бу дөньяда тырыш. Күп бул синдә була. 30 ел буламы, 40 ел буламы, 50 ел буламы, 100 ел буламы, анысы мөһим түгел. Менә син буларны үтәп яшисеңме? Яисә үтәп яшәмисең икән? Әгәр дә бу мәсьәләләр безнең тормышыбызда бар икән, кардәшләрем, әйдәгез тагын да күбрәк ихлас күңелдән аларны үтик. Аллаһыдан тайып булмаска дуа кылыйк. Әгәр дә кайбер мәсьәләләр булмаса, әйдәгез инде аны кертик безнең тормышыбызга. Чөнки монда вагъда җәннәт, кардәшләрем. Җәннәт вагъда булган җирдә ул бу дөньяда бәхет турында сүз бара. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين